Кәрим быелгы җәйне авылда әбисе белән бабасы янында үткәрә. Авылда рәхәт. Көне буе саф һавада йөрисең, туйганчы уйныйсың, су коенасың. Кәримне бары бер нәрсә генә борчый. Әбисе пешергән ризыкларга ияләшә алмый ул. Фәридә әбисе бакчалардан төрле яшелчәләр үстерә. Аннары алардан аны гына файдалы ризыклар әзерли. Тик малай ул яшелчәләрне һич яратмый. Аштан әле суган, әле кишер кисәкләрен чүпләп утыра. Кем генә уйлап чыгаргандыр инде бу яшелчәләрне. Менә чупа-чупс, шоколад тәмле инде ичмасам, витаминлы җиләге алмасы да ярый. Ул суган чигендер кишер кәбестә кемгә кирәк? Әнә шундый уйлар белән Кәрим бүген дә бакчага чыгып китте. Шул вакыт түтәлләр арасыннан ниндидер сәер тавышлар ишетелде. Кинәт малай каядыр төшеп китте. «Кайдасың мин?» – дип кычкырды Кәрим курка-курка. «Курыкма, син яшелчәләр илендә», – диде аңа кишер. «Без кайсыбызның иң файдалы яшелчә булуы турында бәхәсләшәбез». «Ә менә мин хәтерне яхшыртам», – диде кояшта кызарып пешкән помидор малайны күргәч. «Миндә салкын тиюдән саклый торган С витамины бар», – диде баллы борыч. «Хәтта лимон һәм әфрисуннан да күбрәк. Мине ашасаң, сөякләрең нык булыр, күзең яхшы күрер», – дип бәхәскә кушылды баклажан. «Миндә су шул кадәр күп, кыяр ашасаң, иң эссе көнне дә сусамассың», – диде кыяр горур гына. «Ә мин авырулардан да саклыйм, күз күрүен дә яхшыртам», – диде кабак. «Мин төрле чирләргә каршы торырга булышам, иммунитетны ныгытам», – диде ташкабак. «Ә без файдалы гына түгел, тәмле дә», – диештеләр карбыз белән кавын. «Сусауны да бик шәп басабыз». Кәрим сукмак буйлап яктылыкка таба атлады. «Ә мин файдалы витаминнар буенча рекордсмен», – диде малайны күреп алган кәбестә. «Мине ашасаң, салкын да тимәс, тешләрең дә нык булыр». «Ә бездән бөтен микроблар курка», – дип мактандылар суган белән сарымсак. «Без 1000 чиргә дәва». Кәрим елмаеп як-ягына карады. Ул үзләренең бакчаларында басып тора иде. Шул вакыт әбисенең тавышы ишетелде. «Улым, әйдә, мин шундый тәмле борщ пешердем, ашарга кер», – диде ул. Кәрим шатланып өйгә атлады. Хәзер инде ул яшелчәләрнең никадәр файдалы булуын белә иде.